قال عليه الصلاة والسلام يجزي عن الجماعة إذا مروا أن يسلم أحدهم ويجزي عن الجلوس أن يرد أحدهم Шулай ук пайгамбарыбыз әйтте: "Әгәр бер төркем кеше барганда кемнедер ишрата икән, бу бір бер кешенең үзләренә каршы килүшегә салам бирүе дә җитә. Һәм нә юк. Әгәр кемдир бер төркем кеше кырыеннан үтеп барганда, һәм шул вакытта ул аларга сәлам бирей икән, төркем арасынан бірсінің җавап бирүе дә җитә. Аңлашылдымы? бу хадис? Ягъни нинди төркем кеше инде ишел булсын, ун булсын, кимдир исратыр икән. Аларның һәрберсе аларның шушы, мәсәлән, 10 кешенин һәрберсе әссаламу алейкум әйтүе кирәт дигән. Шу 10 кешенин берсе әссаламу алейкум дип әйтә икән бу җитә. Хам кирисенче, агар мәсәлә нин нидер төркем утыра икән дә шулай кеше утырсын Һәм Хам бер кеше килеп аларга салам бирә икән, ассаламу алейкум дип. Шушы төркем арасыннан бер кеше җавап бирә икән, ва алейкум ассалам ва рахматуллах дип. Шушы җитә. Калганнары җавап бирмәсә дә да ярай.